Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Сагынасыңмы туган якларыңны? Сагыну хисе туган җирләреннән, туган авылыннан аерылган һәркемнең күңел кылларына кагылып, моңландырып торадыр мөгаен. Хәзер сезнең игътибарга тәкъдим итәсе язмабыз да Сагыну дип атала. Аның авторы, күренекле язучы, Бөек Ватан сугышы башлануга фронтка китеп, Польшаның Згеш шәһәрендә вафат булып, шунда җирләнгән Гадел Кутуй. Әлеге әсәрен ул 1945 елда иҗат иткән. Аны галим һәм язучы Фуат Галимуллин укый. Мин чит илдә матур гөлләр, хуш исле чәчәкләр исним. Ләкин күпме генә иснәмим, барыбер һава җитми, сулыш кысыла. Гүя үз илемнең энҗе чәчәкләре түгел, аның әреме дә бүген миңа шифа булыр иде. Сагындым, бик сагындым сине, туган ил. Мин шаулап аккан елгалардан, тирән коелардан алып сап-салкын су эчәм. Әмма күпме эчсәм дә, сусавымны баса алмам. Мин үз илемнең борынгы Иделен, тын Донын, якты Арагвысын, шигъри Дим буйларын сагынам. Гүя бу мөкатдәс елгаларның суларын түгел, хәтфә болынлыктагы чишмәләребезнең бер йотым суын да бүген мин ширбәт итеп эчәр идем. Сагындым, бик сагындым сине, туган ил. Мин Карпат тауларына мендем, Финляндия күлләре янында ял иттем. Ләкин Эльбрус шикелле мәһабәт, Казбек шикелле гүзәл тауларны, үз илемдәге Аккош күледәй сихри күлләрне очратмадым. Синдәгедәй илаһи матурлык, синдәгедәй шагыйранә мәһабәтлек бер җирдә дә юк, туган ил. Мин чит авыллар һәм чит шәһәрләр аша узам. Җиңү мине Берлинга алып бара. Чит ил балалары миңа бәйләм-бәйләм чәчәкләр сузалар. Чит ил картлары миңа хәмер тәкъдим итәләр. Чит ил кызлары миңа җимешләр сузып елмаялар һәм ялваралар. Син безне үлемнән коткардың, инде кил, чибәр егет, кунак бул, бездә кал, диләр. Әмма мин елмая алмыйм, чөнки хәмерләре исертми, елмаюлары җылытмый. Мин юлымны дәвам итәм. Мин газиз илемне, аның ямьле бәйрәмнәрен, аның талган аякларны да биетә торган хәмерләрен, йөрәккә җылы өргән нечкә билләрен сагынам, гөнаһсыз балаларын күргәндәй булам. Сагындым, бик сагындым сине, туган ил. Мин горур атлыйм, чөнки мин чит илдә әсир булып түгел, җиңүче булып йөрим. Миңа һәр йортның капкасы, һәр өйнең ишеге ачык. Ләкин берсенә дә керәсем килми минем. Мин ата-баба корган илемдәге изге йорт турында уйлыйм һәм шунда тизрәк кайтып керер өчен Берлинга ашыгам. Берлинга мин илем белән аерылу кайгысын моннан соң һич кайчан татымас өчен чиксез ачу белән барам. Ачуым шулкадәр көчле, сагынуым шундый татлы ки, мин түзмим, җырлап җибәрәм. Иле ямьсез, суы тәмсез, өйгә кайтасым килә дип җырлыйм мин. Без мәйданга керәбез. Поляк яшьләре безне котлап, үзләренең иң матур җырларын җырлыйлар. Әмма минем күңел еракта. Мин үзебезнең Кызыл мәйданыбызны сагынам һәм туган илдән килгән хатларны укыйм. Дусларым, кардәшләрем миннән сагынасыңмы дип сорыйлар. Минем бугазыма төен тыгыла. Мин төенне йота-йота җавап язам. Телеграм баганасы олы юлга маяк ул. Сагынасыңмы дип сорыйсыз. Сагынмаган кая ул? Сагындым. Бик сагындым сине, туган ил. Сине сагынган саен, миндә көчләр тарта, рухым канатлана. Чит илдә йөреп, мин ачык аңладым. Кеше өчен үз иленнән дә изгерәк, үз иленнән дә кадерлерәк, үз иленнән дә гүзәлрәк ил дөньяда юк ул. Сагынган саен сагынасы килә. Сагынуым шундый көчле булганга, кайтуым да ышанычлы. Кайтыр булмасам, бу кадәр сагынмас идем. Сагындым, бик сагындым сине, изге туган ил. Чаба поезд чаба, туган якка таба, каршы ала горур имәннәр. Бозык яшьле анты туган якка кайта, хуш мәңгегә сау бул дигәннәр. Хуш мәңгегә сау бул дигәннәр. Бозык яшьле анты туган якка кайта, хуш мәңгегә сау бул дигәннәр. Хуш мәңгегә сау бул дигәннәр. Чаба поезд чаба, туган якка таба, түземнәрем узды чамадан. Авылыма кайтсам, дусларымны тапсам, яши башлармын күк яңадан. Яши башлармын күк яңадан. Чаба поезд чаба, туган якка таба, йөрәк ярсый, хыял ашыга. Әйтерсең лә бүген ак каеннар түгел, бала чагым чыккан каршыма. Бала чагым чыккан каршыма. Әйтерсең лә бүген ак каеннар түгел, бала чагым чыккан каршыма. Бала чагым чыккан каршыма. Чаба поезд, чаба, туган якка таба.